Elza teatr artistlarının sahneye çıkkanda öz ırımları var. Opera jırçılarınınki barmı? Nerse işlerge yarый, nerse yaramay. Безнең үзебезнең вокаль режимыбыз бар, әлбәттә. Э, Вокалистларга инде җырчыларга спектакль алдыннан яки чыгыш алдыннан бик күп нагрузка ярамый инде. Вокаль нагрузка, тавышны сакларга кирәк. Ул ял итәргә тиеш. Аннары инде төрле острый перченый әйберләр ашарга ярамый. Бик күп җырларга кирәк, ял итәргә. Һәм инде яхшы кайф белән аннары сәхнәгә чыгарга. Безнең калептә бары бер генә ырым бар. Дөньяга ачык булырга һәм барысы да яхшы булачак. Башлыйбыз. Казан кызлары иң матур кызлар. Тәмле әйберләр пешерергә яратам. Хәзер дә мин бөтен безнең семьяга, гаиләгә уколлар ясыйм, капельницалар җырлагач, минем тавыш ял итә. Сөйләшкәндә ул минем бик ара. Куркак кыз, бөтен нәрсәдән куркаган. Шибеннәрдән курка, озын борыннардан курка. Сәлам баршагызга да. Эфирда Калет тапшыруы. Безнең шундый дәрәҗәле профессионал җырчыларыбыз бар. Калетнең бүгенге кунагы Эльза Заяри нәкъ менә шундый сәнгать дип яши торган. Эльза, сәлам. Сәлам кызлар. Сезне күргәнгә бик шатмын. Чәчәк, бик зур рәхмәт сезгә. Эльза Заяри теләсә кайсы жанрны кылычлый ала торган җырчы. Казан консерваториясен, Мария театрының Ер җырчылар академиясен тәмамлаган. Аспирантурада Альбина Шаһимуратова да белем алган. Төрле конкурслар, шул исәптән Кытайда узган зур халыкара конкурс финалисты. Эльза, сиңа мин генә түгел, яшьләребез дә сораулар әзерләде, ә хәзер сүзне аларга бирәбез. Эльза апа, сез искиткеч матур. Бу матурлык сезгә кемне күчкән дип уйлыйсыз? Менә мин бик күп илләрдә булам, бик күп шәһәрләрдә, бик күп сәхнәләрдә, күп кешеләр белән очрашам, сөйләшәм, танышам. Һәм инде шундый менә минем вывод бар менә. Казан кызлары иң матур кызлар. Кичкенә Эльза һәм хәзерге Эльза, нәрсә үзгәрде синдә, ә нәрсә үзгәрмәде? Минемчә бер нәрсә дә үзгәрмәде. Мин шул ук гел балачак энергиядә калдым, балачак ниндидер менә уйларда. Шулай ук бик елмайчан, бик күңелле кеше дип калдым дип өметләнәм инде. Ә менә син кызыңа карыйсың да, ул охшаганмы сиңа? Синең кичкенә чагыңны хәтерләтәме ул сиңа? Бәлки внешность индеме, охшаш ничектер, менә эчке дөньясы ул бөтенләй икенче төрле кеше. Мин ул шундый безнең куркак микән? Куркак кыз, бөтен нәрсәдән куркаган. Шибеннәрдән курка, озын борыннардан курка. Мин бик смелый идем. Мин гел алда, гел беренче, минем белән кызлар, малайлар, без бергәләп җыелып, берәр нинди
уеннар уйныйдырык. Ул безнең шундый скромный гына кыз. Мин телим ул табиб булыр дип өметләнәм. Белмим, ничек киләчәктә булыр микән. Elza, sen нәрсә яратасың менә? Иң яраткан эшем, иң яраткан әйберем микән, ничек әйтергә микән, ул җыр инде. Мин сәхнә яратам. Кешеләрне илһамландырырга яратам. Кеше өчен җырларга яратам. Менә үзем өйдә булганда, үзем өчен җырларга яратмыйм. Миңа кирәк гел тамашачы. Балаларны яратам. Балалар белән уйнарга, сөйләшергә, җырларга, балаларны бик яратам. Аннары соң инде мин тәмле әйберләр пешерергә яратам. Минем өчен ул шундый рәхәт әйбер инде. Ашарга пешерергә, тәмләп ашарга аннары соң һәм сөендергә кунакларымны. Elza, хәзер безнең сиңа шундый бирәм. Сиңа 2 варианттан сайлысы булачак. Без аны м дип атыйбыз. Мәсәлән, беренче сорау: рокмы, джазмы? Джаз. Кристина Агилерамы, Мадоннамы? Кристина Агилера. Элвин Греймы, Салават Фатхетдиновмы? Салават Фатхетдинов. Тузмы, шикәрме? Шикәр. Гайдаймы, Рязановмы? Гайдай. Туфлимы, кроссовкимы? Туфли. Елгамы, күлме? Елга. Алумы, бирүме? Бирү. 11-ме, 12-ме? 11. Күрүме, ишетүме? Ишетү. Гуглмы, Яндексмы? Google. Кура җиләгеме, җир җиләгеме? Кура җиләге. Моцартмы, Бахмы? Моцарт. Вердимы, Чайковскиймы? Чайковский. Этме, нәшеме? Эт. Пианомы, скрипкамы? Фортепиано. Киномы, китапмы? Кино. Киномы, театрмы? Театр. Рәхмәт, Эльза. Булды бу. Хәзер Эльза балалардан килгән сорауларга күчәбез. Сүзне аларга бирәбез. Җырлау сәләтен беренче кем күреп алды? Әти-әниегез опера җырчысы булуыгызга ничек карады? Минем әнием үзе бик җырчы булырга теләде. Һәм инде ул шушы өметләрне менә минем аша дөньяга ачты. Советлар бирә, гел минем белән гел концертларга йөри, спектакльләргә. Бик музыканы ярата ул. Күп нәрсәләр өйрәнә ул, күп үз өстендә эшли ул, шундый кеше. Һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Әтием инде ул әтием дә минем ул рәссам, ул Россиянең рәссамнар берлеге әгъзасы. Һәм инде хәзерге вакытта ул юк инде, ул бу дөньядан китте. Минем әнием мине дә, сеңлемне дә үзе үстерде. Хәзерге вакытта ул үзе генә
Безгә бик әйбәт тәрбия бирде ул. Хәзер сүзне блогерга Фәннурга бирәбез. Заяри ул псевдониммы? Кайдан килеп чыкты? Әйе, ул минем псевдоним. Чөнки минем ирем дә бит сәхнә кешесе. Без ике исламлар, безне гел ничектер бутыйлар микән, Эльза һәм Артур, Артур һәм аның хатыны нәрсә генә әйтмиләр, шуңа күрә без уйладык, миңа псевдоним дип кирәк. Минем псевдоним Заяри, ул инде минем бөтен нәселдән килгән фамилияләрдән, бабалардан, бөтен баш хәрефен алып, без шулай төзедек шундый псевдоним инде. Һәм менә тагын шундыйрак сорау. Җырчы булмасаң, кайсы һөнәрне сайлар идең дип сорыйлар. Табиб, әлбәттә. Табиб булыр идем мин. Мин хәзер дә бик медицина белән шөгыльләнәм. Бик күп укыйм, энциклопедиялар, миңа ул бик кызык әйбер. Һәм минем әбием табиб булды. Шуңа күрә мин кичкенәдән үк уколлар, перевязкалар, таблеткаларны бик яратам мин. Минем гел шундый уен иде. Курчаклар белән операциялар ясарга. Ул минем иң яраткан уеным. Урамда да без кызлар белән җыелып бергә гел кузнечикларга операциялар ясадык. Вот, шуңа күрә минем бик табиб буласым килгән иде. Ләкин инде җыр җиңеп чыкты, әйе. Шуңа күрә табиб инде һәр кызым булыр дип өметләнәм. Син дә әниеңнең хыялы чынга ашкан, синең кызың да синең хыялың чынга ашты инде. Әйе. Хәзер дә мин бөтен безнең семьяга, гаиләгә уколлар ясыйм, капельницалар, гел инде миңа шалтыраталар, ничек лечение алырга, кая барырга, мин гел. Син кичкенә чакта уколдан курка идеңме? Менә әнием миңа сөйли, без больницага барганда, сиңа прививка ясаганда, син көләдер идең. Врачлар шаккаттылар. Ничек инде алай? Бала көлә, бөтен балалар җылыйлар, син көләсең. Менә шулай. Эльза, рәхмәт сиңа, Фәннур, сиңа да рәхмәт. Хәзер без минем такташ операсыннан өзек тыңлыйбыз. Эльза, әмінә син дөньядагы кайсы сәхнәдә чыгыш ясарга теләр идең? Быел без гыйнвар аенда Америкада чыгышлар ясадык. Карнеги Холл сәхнәсендә җырладым мин. Һәм инде минем Метрополитен опера сәхнәсендә җырлыйсым бик килде. Спектакльдә драматург партияны җырлыйсым килә инде. Менә хәзер шундый өмет бар.
Hazır Elza şunday birim. Min hazır eyteşekmen süz tizmeler, esine anı tavuşun bilen suretler birger kirek bulaşak. Jır bilen mul belki indir ovazlar bilen ginedir. Sina bik jingil bulur diye bulayım ol. Elza birinci süz tizme kütülmegen bulek. Ha, hadi. Hallelujah, hallelujah. Hazır fevral buranı. Опять метель и манит нас былое в темноте. Ya, Rəhmət. Hamsıncısı idilinin tirenligi. idel tügel, hisler taşıyala. Saklarımda gurur tan kalan. Ben yalnızlar, senden yok tapkan, seni haberdili Мен hatırlayayım Kamal'ın kişi sahnasında sen çıkıp şunu jırlagan edin kalipte bizning. Biz sana aşık bulgan edik o vakitda, senin jırına. Rahmat Gülşeşek. Mana şuşu kütde, şuşu jırlagaç, benim kızıma isim tudu indi İdil. Şuşu vaqtda üyklüydü. Mende şuşu jırdan soň kızıma İdil dep çıkanmın. Kızıгыз kimge yaşagan? Ул да жырламый беле? Әйе, İdil'nin tavışı biznikinden de maturrak dep oylayım men. Anın tavış anın şunday nişke de, yugarı da, күчле de, тембры матур anın bik әйбәт слух. Ул музыканы бик тиз өйрәнә, шигырьләрне бик тиз өйрәнә. Берәр ниндәй мелодияны ишетсә инде, фортепианога утырып уйный башлый ул аны. Подбирает на слух. Шундай ул безнең. Hazır sizni Fennurga berебез. Elza, salam tağın bir qat, men keldim elimde tağın sana sorular bilen. Sen tavuşunu nişik saklaysın dep soraylar. Мен күп сөйләшмәскә тырышам, чөнки сөйләшү ул тавышны булжата дип әйтергә мөмкин. Менә җырлагач, минем тавыш ял итә. Ә сөйләшкәндә ул минем бик ара. Шуңа күп сөйләшмәскә инде. Аннан соң инде җырлаганда дөрес итеп мәктәп буенча җырларга кирәк. Азак итеп уятырга тавышны, распевкалар, дөрес мәктәп миңа булыша. Рәхмәт бик зур Эльза җавабың өчен. Менә сиңа тагын шундый бер кызыклы сорау. Яраткан җырчың кем? Минем яраткан җырчыларым бик күп. Мәсәлән, Америкада Селин Дион,
Beyoncé, Christina Aguilera, менә шундай эстрадачыларны яратам мин, Майкл Джексон. Опера жанрында миңа Мари Каллас тауышы бик ошый. Рене Флеминг, Кира Тиканова, Хворостовский, менә шундай тавышлар ошый миңа. Һәм инде менә рус эстрадасында Муслим Магомаев ошый миңа. Безнең татар музыкасында мин яратам Илһам Шакировны, Әлфия Абзалованы. Тормышта хаталарны еш ясыйсызмы? Аларны төзәтергә тырышасызмы? Мин бер нәрсә уйласам, бер нинди эшкә тотынсам, башта 100 тапкыр уйлыйм. Дөресме, юкмы? Шулай әйтергә ярыймы, юкмы? Шуңа күрә хаталар бик еш эшләмим мин дип беләм. Эльза шундай ул бит нәрсәне җиренә җиткереп эшли торган әйе. Рәхмәт, тырышам. Эльза, синең тагын менә музыка өлкәсендә тагын нәрсәләр эшләп карыйсың килә? Синең нинди планнарың бар? Хәзерге вакытта бик зур эш бара, опера языла. Шуңа күрә менә хәзер бу операга минем репетициялар барачак. Аннары соң инде менә август айында бик берничә концертлар бар, онлайн концертлар. Хәзерге вакытта бер өметем бар. Минем әле студентларым бар. Мин аларга вокал дәресләрен бирәм. Алар инде минем Аухадеев исемендәге Казан дәүләт колледжда укыйлар. Анда инде ариялар, романслар, татар җырларын өйрәнәбез. Һәм киләчәктә сәхнәләрдә чыгыш ясыячаклар инде минем студентларым дип өметләнәм. Шуңа күрә минем әле сентябрьдә хәзер зур эш көтә инде. Рәхмәт сиңа бик зур әңгәмә өчен. Нинди генә жанрда булсаң да һәр вакыт җырлавыңны дәвам ит, чөнки син аны искиткеч итеп башкарасың. Бәлки дөресен әйткәндә менә тормышта менә сез бит әле яшь җырчылар, бәлки сезгә гел мөмкинлекләр дә булмыйдыр. Үзегез теләгән җирдә җырларга, теләгәнне башкарырга бәлки нәрсәдер. Без теге матур итеп кенә сөйләштек инде, әмма аның бит әле төрле яклары бар. Һәм менә синең бөтен барлык теләкләрең чынга ашсын иҗатта. Һәм шушы ниндидер каршылыклар булса да, менә шулай тукталмыйча һаман иҗат итүегез өчен рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа, Гөлчәчәк. Мин бик шатмын. Миңа бик синең белән сөйләшергә бик рәхәт иде. Сезнең тамашачыларыгыз күбрәк булсын, балалар тыңласын, карасын безнең передачаларны. Алар шуның белән тәрбияләнәләр. Рәхмәт, Эльза. Калеп тапшыруы бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Эльза, синең кичкенә чакта гел җырлый торган җырың бар идеме? Әйдә тапшыруны шуның белән тәмамлыйк әле. Әйе, минем бәләкәй чакта бик ярата торган җырым бар иде, Сандали дигән җыр ул. Мин аның белән күп конкурсларда катнаштым һәм җиңдем. Хәзер инде менә сезгә җырлап күрсәтәм. Әннәги аягымда сандали, сандали түгел тыйма, яшь күңелемне тыйма. Әфәрин, Эльза. Эльза, беләсеңме, син бит әле генә минем иң яраткан җырларымның берсен башкардың.
Көңілім түгәрәкленді, қалып тапшырығын түгелдесек те була. Хушығыз, дуслар!